Hayırlı kış, kadirli dostlar, muhterem тамашашылар. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Татарстан Республикасы Milli Kitapxonasida her doim türlü şaralar, яңа чыккан kitap презентациялары, ijod kişilere, очрашулар үткәрелә. Бүген biz автор башкаручы Чувашстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фәридә Фәйзуллинаның Дуслык күпере дип аталган ижод кичәсенә җыелдык. Сегодня мы с вами собрались на творческий вечер заслуженного деятеля культуры Чувашской Республики Фариды Файзуллиной. Хәзер кичәне ачу өчен сүзне Татарстан Республикасы Milli Kitapxonасы директор урынбасары Ирек Габдулхай Хадиевка бирәм. Рәхмәт итегез, Ирек әфәнде. Рәхмәт. Хәерле кич, китапханабызның хөрмәтле дуслары. Без инде сезнең бик күбегез белән чын-чынлап дуслашып беттек дисәк тә була. Әмма без китапханада үткәрелә торган мондый кичәләргә яңа кешеләрнең кабат-кабат өстәлеп килүендә чын күңелдән телибез. Шуңа күрә үзебезнең китапханәгә укучыларны җәлеп иткәндә дә, менә шушындый кичәләр үткәргәндә тамашачыны чакырганда да төрле җәмәгатьчелекне чакырасыбыз килә. Презентацияләр белән бергә менә шушындый җырга, моңга бәйләнеше булган кичәләрдә үткәрүне күздә тотабыз һәм менә бүген нәкъ шундый кичәләрнең чираттагысына сезнең белән җыелдык. Milli Kitapxonada рус һәм татар телендә булган китаплар гына сакланмый. Безнең китапханәдә дөньяда булган телләрнең бик күбесендә басылып чыккан нәшрителгән китаплар саклана. Ә инде үзебезнең Идел буенда, Татарстан җирлегендә яши торган халыклар телләрендәге китаплар турында әйтеп торасы юк. Шуңа күрә безнең шушы күркәм, матур залда рус, татар теле белән бер рәттән чуваш теле дә яңгыраса, удмурт теле дә яңгыраса, мари теле дә яңгыраса, без әлбәттә чын күңелдән шат булачакбыз. Ул безнең Казаныбызда, республикабызда яшәүче халыкның дуслыгына һәм татулыгына бер дәлил дә була, һәм алга таба да аның ныгуына да тәэсир итәчәк. Фәридәне без нигездә Казан тамашачысы дип әйтик, каяндыр экраннан карап һәм радиодан ишетеп күбрәк белә. Бүгенге кичә сезнең Казан тамашачысына тагындан-ныграк якынаюыгызга бер нигез булсын иде һәм шушы Татарстан Milli Kitapxonасының шушындый матур, күркәм залыннан башланып киткән Казандагы иҗат бәйрәмнәрегез тагын да зуррак, биегрәк, күркәмрәк сәхнәләрдә һәм тагы да күбрәк халык җыелган залларда алга таба дәвам итсен иде дигән изге теләктә калабыз. Бүгенге кичәнең, концертның күңелле узуын телим, сездә күңелләрегезгә рәхәтлек, ләззәт алып китәрсез дип өметләнәм. Һәм китапханабыз исеменнән Фәридәнең иҗаты тагы да байысын, әле без аның көйләр дә язганын беләбез. Шуңа күрә аңа китапхана исеменнән берничә шигырь китабы бүләк итәргә рөхсәт. Исән сау булыгыз, иҗатыгызда яңадан-яңа зур уңышлар сезгә. Рәхмәт, Ирек. Һәм без дәвам итәбез. Кыскача гына Фәридә ханым турында сөйләп китим. Чувашстанда туып үскән татар кызы Фәридә Фәйзуллина Чувашстанда бик яхшы беләләр һәм аның иҗатын бик яратып кабул итәләр. Инде менә 7 ел Фәридә ханым Казанда яши һәм башкаладагы тормышын тулысынча иҗатка багышлый. Ул чуваш, татар, рус телләрендә җырлый, җырлар иҗат итә. Татарстанда да бик күп концертларда чыгыш ясый һәм менә әле шушы ай дәвамында гына да ул Татарстанның төрле районнарында үзенең иҗатын халыкка тәкъдим итте. Һәм безнең бүгенге кичәбез дуслык күпере әлеге иҗади кичәләрнең шундый бер йомгаклавы булып санала. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге кичәдә без
Фәридә ханымның моңлы җырларын тыңларбыз, кабатланбыз, иҗаты белән танышырбыз һәм җырчыга сорауларыбыз булса, әзерлек торабыз. Кичә дәвамында без аларга җаваплар ишетербез дип уйлыйм. Уважаемые зрители, сегодня автор-исполнитель Фарида Файзуллина будет петь для вас на 3 языках, на татарском, чувашском и русском языках. Я всем желаю приятного вечера. Хәзер сүзне озакка сузмыйм һәм автор башкаручы Фәридә Фәйзуллинаның үзенә тапшырам. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле кич, кадерле дуслар. Барыгызга да иң беренче үземнең рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Рәхмәт шушы иҗат кичәсенә килгәнегез өчен. Исәнлек, иминлек, саулык, сәламәтлек барыгызга да теләп, бүген үземнең яраткан җырларымны сезгә дә әйтәсем килә. Бүген хәзер инде бер җыр җырлыйсым килә. Bu tatarcha җыры, шушы композициядә чуаш телендә тыңлатып каратасы килә. Карыйга туган илкәем дигән җырның авторы Рәфәт Зәбиров. Zaman para
Hürmetli tamaşaçılar, bugün bizning kechada muhtaram qonaqlarımızda qatnaşa, hem hazır ijod o'qituvchilar yo'q Farida xonimning ijod qarshi do'stlaridan, hem kecha davomida men kelgan qonaqlarga so'z berib, ularni biriga chaqirarman. Hem hazır haligi bizning sahnamizga Tatariston Respublikasi Xalqlar Assambleyasi tarafidan boshqarma komiteti yetakchisi Nikolay Mixaylovich Vladimirovga so'z berasim keladi. Rahmingiz bilan Мен ғұмырым бойы сахнаға менен Владимиров Николай Михайловичқа сөз беремін дегендерде сахнаға шыққан халықтан сұрадым. Біздің в нашей республике с учетом два родного языка, татарша сөйлеймін, ізірек Владимир орысша сөйлеймін деп сұрап сөйлешіп келдім енді. Соңға көрә қайырлы кеш, қадірлі достар, добрый вечер, уважаемые друзья. Рад Каш Пултар Авани, Атлы Тустем Юлдашсым, Фисепле Ханасым. Знаете, вот наша республика Татарстан, это самые многонациональные территории Российской Федерации. Наша республика в мире согласия проживает 173 национальности. 173. На сегодняшний день Ассамблея народов Татарстана объединяет 37 национальных, культурных, региональных, национальных культурных автономий. А остальные местные, которые находятся в муниципальных районах, они входят в состав региональных. Но я вам должен сказать, именно президентом и правительством нашей республики Татарстан созданы все условия, чтобы все национальные культурные автономии могли заниматься сохранением своего родного языка, культуры, традиций и обычаев. Такие, значит, у нас все условия созданы в домах дружбы. Многие вы из нас, тут, значит, сидящие, знаете, республика работает 8 домов дружбы в муниципальных районах. Каждый год 1-2 дома дружбы появляется. И у нас в республике 12 праздников проходит на республиканском уровне. Первый это Масленица, потом Навруз, потом Карабон, потом Сабантуй, потом, значит, Марийский Симык, Удмуртский Грандбетон, Мордовский Балтай, Балдашиньяс, Чувашский Ущук, Уяв. Я всегда, значит, шутки называю так. Татарстану у татар один праздник Сабантуй, а, значит, у Чуваш Ущук, Уяв и Акатуй 3 праздника они проводят в 3 районах. Значит, мордовский, значит, я уже Балдай, Балдашиня сказал, и славянский Иван Купала, и бете инсан болса крашидlerдің, менің қарандаштардың Питрау Мамадыш районында.
Кто, значит, вот на этих праздниках не был, этой информации постоянно у нас, значит, бывает, значит, мы вас всех приглашаем на эти праздники прийти. Фарида Матурам, сегодняшний день, вот с учетом, Артем, наверняка мы с тобой еще примем такое решение. Вы родились в Чувашской республике, тут 7 лет нашей республики Татарстан. Уже заслуженно вы имеете право членом Совета Ассамблеи народов Татарстана быть. Тем более, значит, вот вам, Артем, наверняка какие-то, значит, там организационные расходы, значит, Дмитрием Анатольевичем Самаринкиным, руководителем национальной культурной автономии, значит, мы с ним договоримся, что, значит, Фарида Ханымбра Сирашенко. У нас, значит, зрительный зал 260-300 посадочных мест. Мы вас, значит, приглашаем в наш дом «Дружба» с учетом, значит, действительно вы, значит, на русском, на татарском, на чувашском языке можете, значит, перед народом выступать. То есть, значит, вы именно можем мы вас считать нашим агитатором, наши молодые годы так говорили, агитатором нашей комсомолки наши молодые годы, мы таких активистов комсомольцами называли. Мы можем вас, значит, наши комсомолки называть, тем более вчера только отметили 100 лет комсомола, поэтому мы вам предоставляем площадку и вас приглашаем туда для выступления перед народом. Поэтому, значит, я хочу вот, значит, в конце опять сказать так. Значит, башкир есть такая поговорка, я увидел своих друзей из Актанышского района, они рядом, значит, с Башкирской республикой, и нас чаем угостила одна красивая девушка из Актанышского района, поэтому башкирларның әйтә торган әйтемнәре буенча менә чувашчага әйләндереп, менә шулай әйтмәкче булам. Нумай та петет, сахал та читет, перле пуранине мен читет. Не поняли? Но я вам могу перевести, но у меня акцент всегда крашенским акцентом получается. Күп тәбәтә, азна җитә, бергә тату яшәүгә ни җитә. Менә шуның өчен. Сезнең җырларыгыз безне берләштерә торган уңышлар сезгә, мин сезгә Ассамблея народов Татарстана исеменнән хатын-кыз бәхете телим. Бәхетле булыгыз, яме? Жыр болып узасың деген жырдың авторы шушында отыра, ол Хайдар Ахметшин. Bravo!
барышер, кадрлы достар, за замечание. Еще одна песня для вас прозвучит. Дорогие друзья, спасибо авторам за то, что доверяют такие стихи, красивые стихи мне, начинающей, так скажем, татарской эстрады. И еще одна песня «Лешли Хисем Татарша». Там обхари графический саммитин в Шеждере. Рахмат Филисовой, Сезам Андаворович. Автор шол Илеско Самединов тағын бірінші жаңғырай Маңсулана жаңы.
Я хочу предоставить слово председателю Совета региональной общественной организации Ассамблеи представителей народов, проживающих на территории Чувашской республики, Льву Пантелеймоновичу Куракову. Дорогие друзья, товарищи, наши гости, как на разъему, так и везде. Сегодня историческая встреча. Николай Михайлович, вы прекрасно выступили, прекрасно сказали. В этом историческом музее, библиотеке, это историческое место, проводится вечер дружбы. Поверьте, пожалуйста, как она поет, наша певица, как она вдохновляет нас. Она по существу олицетворяет лучшие качества татарки, чувашки, россиянки всех народов. Ассамблеи народов Татарстана, Ассамблеи народов России и Чувашской республики. Мы гордимся, что у нас такая певица, заслуженная работница культуры Чувашской республики есть. Мы вас очень любим, мы вас очень ценим. Вы прекрасная и душой, и сердцем. Вы прекрасная по внешней натуре, виду. Это украшение
Я хотел бы сказать вам, дорогие друзья, поверьте, пожалуйста, таких певиц, таких артисток мало. Она поет из нашего района, где я родился, Батырский район Чувашской республики. Эту деревню я хорошо знаю. И несколько раз в молодые годы там заезжал, работал. И поверьте, пожалуйста, татарка поет на татарском, прекрасно на чувашском. Она самая любимая певица нашей республики. Как она поет чувашские песни, никто из других артистов не может петь, потому что у нее все на виду. Создает мгновенно такую ауру, среду, не любить ее, не красоваться ее красотой, душой и сердцем невозможно. Так, я хотел бы, Николай Михайлович, вам сказать большое спасибо, что вы сегодня здесь. Когда я узнал, что вы здесь присутствуете, все дела бросил, я приехал. И я скажу вам откровенно, вам я приезжал, мы с вами много долго обсуждали, вы очень добрый человек, и мы учимся у вас. У вас ассамблея давно создана, Дом друга народу. Мы только на первом пути находимся. И поэтому я хотел бы сказать вам большое спасибо за ту помощь, которую вы нам оказываете, своим опытом, своим знанием. Я хотел бы сегодня предложить с вами подписать поездкой делегации Чувашской республики, как договор о сотрудничестве между Ассамблеей Татарстана и Чувашской республики. Мы дружно с вами живем, мы должны укреплять дальше резервы дружбы, укрепление дружбы, единства народа, они безграничны, они не иссякают. Пока на этой земле мы живем, мы имеем резервы. Каждая клеточка человеческого организма должна жить любовью к народу, своему близкому, дальнему и даже своему врагу. И когда мы на пустом месте создаем врагов и соседи перестаем разговаривать, а мы должны сделать так, чтобы всегда сделали шаг первым для того, чтобы это большое человеческое счастье была в наших руках. В этом отношении Фарида нам очень много помогает. Очень много помогает. Я вам скажу откровенно, она проводит бесплатные концерты, не просит никаких билетов, никаких денег Дома друга народа. Мы сколько проводили концерты, аншлаг, столько людей, для пенсионеров, для инвалидов, для всех народов. И поверьте, пожалуйста, люди ждут, говорят, когда же Фарида к нам приедет или нам несут. Лучшей оценки, чем оценивает народ, другой оценки нет. Руководители могут, они дежурные слова говорить, а народ не обманешь. Простой народ, очень он честный, очень порядочный. Но если он скажет, мы любим, это уже навсегда. Мы действительно любим навсегда. Я скажу вам, я представитель Татарстана, еще такую мысль. В нашей же линии мы представили, глава нашей республики подписал указ о присвоении высокого звания. Я когда вам звонил, как мы проводили самому, Чебоксара, звонил, голову не пускайте, пожалуйста, на меня смотрите, пожалуйста, она знает уже, о чем речь идет. Я говорю, где вы находитесь? Она говорит, в Соединенных Штатах Америки. Я сказал, немедленно оттуда выезжать, иначе никакого звания вам не видать. Было сказано, больше России, Татарстана, Чувашии, больше другого места в мире нет. Засекли мою мысль. Засекла. Я хочу в этой связи сказать и о том, что действительно, но поверьте, заканчивая свою мысль, я хочу сказать, она поет душой. Вот мы сидели, она поет сердцем, внутренним миром. Когда она поет, не надо обязательно знать слова, не надо знать, на каком языке, но она поет так, что не надо знать язык звучания, язык внутреннего мира, внутренней культуры. Это лишь надо чувствовать. Когда это чувствуешь, все понятно, на каком языке она не делает. И, конечно же, при вашем присутствии я хотел бы сказать искренне
большое спасибо от всего сердца за такая обаятельная женщина, красивая, красивая во всем, красивая каждой клеточной составляющей организма. У нас она является представителем всей татарского народа, которые делают все для того, чтобы мы жили дружно и мирно. И очень сегодня завершу свое выступление тем, что Асабандуя, глава наших республик, глава нашей республики Хорватии и глава президента Татарстана обнялись, и ваш президент выступил такой энергичный, такие слова говорил, очень простые, но доступные для каждого человека сердце, слова. И указом президента главы нашей республики, он награжден орденом заслуги Чувашской республики, президента Татарстана. Мы гордимся, что мы имеем такие добрые отношения к Татарстану. Скажу, сегодняшняя встреча это служит мерилом ценности наших отношений. И я скажу вам, представитель татарского народа, я живу в татарском районе, Батовске, все пещеры живут, учился в татарской школе. Я люблю чувашей, но татар больше люблю. Любят и отдают, но чувашский сын чувашского народа. Спасибо огромное. Спасибо огромное, Леонид Ильич, за то, что приехали, поддержали меня. Благодарю. Что хочу сказать? Действительно, сегодня я много выступаю. Сегодня своей маленькой группой очень много выступаю в Чувашии. Но вот недавно мы выступили, делали тур, гастрольный тур по Татарстану. Туда входил Нижнекамск, Аксубай, Берлак и еще несколько деревень. И хочу сказать то, что вот эти залы уже присоединяются не только чуваши, но и русские. А еще больше приятно, что туда приходят татары. У нас стоит показатель уже давно есть, Мишары, они как бы Комсомольский, Батаровский, Держановский районы уже сидят на наших концертах. А то, что мы не ожидали, что здесь будут татары, и то, что они пришли, это очень приятно нам. Спасибо огромное. А сейчас просто хочу спеть песни на чувашском языке. Для меня, я, конечно, свой татарский язык, ана тілім, қадірлі достарым, бекберакам, ол менің ана тілім, туған тілім. А то, что вот чувашский язык для меня, он такой же родной, такой же близкий. Но я 16 лет уехала из деревни, и в Чувашию, в чувашскую культуру, в чувашской песню я вернулась только через 30 лет. И только сейчас, вот 7 лет я работаю, и только сейчас понимать начинаю то, что это язык уникальный. Действительно, для меня он уникальный, для всех других не знаю. Уникальность его не знаю и в пластичности, и в простоте, и в то же время на этом языке можно передать все глубокие чувства, все философские чувства. Поэтому давайте послушаем Хонорам Антях без музыки Кунахтана. Мы гости в этом мире. Ворона лебедь, лишние леби, шабазим красна, турами черны, килесанна, шежече еби, комаранча, урнаширающий, пылаки байда, от вечерителей, кает нявра, перевести кайсан, тавет Eze anadaş, erişudir değil, var dizine bilge, şabas radetsan, yana judama, akuma borgitsa, şerzинce yemir, хамаранча, урнаширающий, пылаки байда, ангежик елей, кает нягра, перевести
тағын бір жер, шуарша жер қадір достарым. Достықта, туғанатта, татынып тұра дүния. Достығының қадірін біле, юғалтмай тәнялықта. Достыған ақпа, юраду жинже. Тыдынса тұра, бінімші өттенше, пәлер ұпрама, чон тоянлық не. Ейвар чоқ тазар, ала бір-біріне. Қошуаш халқының ең ярағына жыры. Қарап ұзарсыз деп мүмкені. Әміне әлеге егер журналында басылған
мәкаләдә, әңгәмәдә сез татар, чуаш, урыс халкы арасында җыр аша дуслыкны саклау, халык белән бергә булу минем өчен иң кадерлесе дигәнсез. Сез өч телдә иркен аралашып иҗат итәсез. Юкка гына без бу очрашуны да дуслык күпере дип атамадык. Менә өч телдә җырлавыгызның өстенлеге нидә? В чем преимущество того, что вы поете на двух языках для вас? Как вы считаете? Татарча сөйлейме? Чуашчамы? Орысчамы? Орысчамы или татарчамы? Кого больше здесь? Я всегда спрашиваю. Есть татары? Они говорят, есть. Чуваши есть? Есть. Русские есть? Есть. На каком языке говорят? Татарча сөйлейме? Орысчамы? Татарча. Менә сорау бик мәгънәле булды. В чем преимущество дигәндә барыбер гына урысча яңгырады бу сүз. Өстенлек дигәндә менә өч телне белү әлбәттә өстенлек миңа бирә. Менә русча дигәндә безнең русча барыбер без сөйләшәбез киң күкрәк белән зур итеп авызны ачып барыбер менә башка җырлаганда миңа ул өстенлек бирә. Русская школа она все равно дает свое преимущество, потому что есть в нем широта души и широта разговора тоже, широта языка деп әйтергә мен бу турында әйтәм. Татар теленә килгәндә безнең менә бик матур бурма бит мелизматикалар, үзебезнең мелизматика ул бәлки Востоктан да килгәндер инде безгә. Шушы аннарысын чуаш телен инде менә үзегез тыңлап карадыгыз дуслар. Ул үзенчәлек, ул беркемгә дә ошамаган. Она, конечно, терапияләренә, төркиязешнәгә киткәннәр. Но бөтенләй чөнки алар Төркиягә барып җырлыйлар, фестивальләр белән кайткач әйтәләр. Безне аңламыйлар, без дә аңламыйбыз дип. Ничектер генә үзенчәлекле бер бик бай, бик матур, бик киң тел ул. Шул вакытта нишләп торган ничектер тартынып җырлыйлар аның белән үзләренең җырчылары. Миңа инде менә үзебезнең телләр белгәнем киң иттереп зур күкрәк белән дигән кирәк төрле үзебезнең мелизматикалар белән баетып, чуаш җырларын шулай итеп матур итеп җырларга мөмкинлек бирә. Biz bugün kitapxana binasında icad kişisini uzdırabız. Hem de kitaplarga qarata münasebetiniz, ko'proq nindi eserler bilan qiziqasiz, şeşme eserlermi, yozma şiirlermi, ijodga nisbatli kitaplarga qarata münasebetiniz? Kitaplar турында әйтү бер туктаусыз сөйләп була. Менә китапларны ярату ул яшәгән очракларга түгел. Моның белән менә китапларны ярату дигән белән кеше бу дөньяга киләдер дип уйлыйм. Кемдер яратган, точно наука кемдер инде барбер гуманитарный. Менә үземә калганда мин барбер Аллаһка тәгалә рәхмәтлемен менә китапларны яратканга, укыганга. Чөнки китап укыган кеше ул ялгыз калмый бер кашан да. Просто менә зирин күзләрне саклап калырга кирәк. Картайгач укырга китапларны. Шуңа күрә әсәрләргә карата инде алдан инде ул романнар, повестьлар булгач инде менә җырлар яза башлагач, шигырьләр искиткеч матур икәнен менә улгайгач, эзли башлагач аңлыйсың. Менә шулай. Тагын бер сорау бирим. Сезнең беренче җыр язуыгыз исегездәме? Каян аласыз илһам? Үзегезнең җырларны язарга. Вдохновение бит инде ул төрле очракта килә. Кайсы вакытта бер рәхәттән дә килми, именно авырлыклар белән килә вдохновение. Минем шундый очрак, менә һәрбер кешенең ул үзенең шундый авырлыклары була торгандыр тормышында. Менә шул вакытта Аллаһка тәгалә ярдәм итеп, ниндидер менә сәләтен чыгарырга мөмкинлек бирә. Бәлки минем очракта шулай булгандыр. Инде вдохновение дигәндә менә концертлар белән килә бездә. Халыклар килеп утыралар инде. Алар бер ничек тә түгел алдан салынганнар, арганнар, хәлдән тайганнар, киләләрдән ну күрсәт инде нәрсә алып килде дигән кебек менә шулай масаитны карап утырган кебек. Аннарсын без җырлый башлыйбыз. Без аларның ничек тә булса ничек акылларын тибрәтергә тырышабыз. Шул вакытта алар менә ачылып бәхетле итеп кайтып китүләре безне менә шулканландыра һәм вдохновение дигән илһамландыра без шуннан алабыз ахыры.
Sizden Feride Hanım'ın icatlar şurası, yüzden artıq jırlar avtırı, Filüs Ağa Kısamuddin'in kabilesinkine rahim ettiğiniz efendim. Hayırlı iş, bize Feride. Hayırlı iş, muhterem tamaşaçılar, demek sayende uzak olgan, bir zor etmezsizge. Men de Feride bilen özüm işi başlarında bir yıl, şu yılda men de bile Şahsiye Cihangir'in otura bir hürmet etken. Ben anlayıp onlar bunda en material işilbeken. Feride bilen biz bir işi başladı. O sözlere eklegende men özüm şahit değil. Sırada aytıp koyayım. Feride bir çoğuşun bir güne yılda bir jır yazsa, sallayıp mamlayıp yazarına. Mınamda o yaşlık ismi yıllap gitti. Mına yana alıp müsaitim bu. Bizden birinci prezidentimizin apasına bağışlangan jırıydı o. Onu Feride başkardı, onu başta bir bu. Ülkeler no minki şarkı kaç minki şarkı etti. Bu balanın yüreğinden çıkamam dedi. Meşhur söz. Bu tel söz etmedi. Mına şunu Dırgalya Şerif Burnağa bağışlan yıllarımızın, Hacı'da yıllardı. Feride bile kardeşliğimiz bile hele Yava потом İkabaş periyodu var mı? Başka bir periyodu da. Feride bile hani bir şeterli kupermin, şuvar şuvarlı kuper. Şu yine min yaratan benim dostlarım şuvarlarında şuvarlarıydı. O anı Feride'de başka bir şey yok. Şuna sonra Feride'den min şehirde, yamayılda, Avrupa'dan Feride min şoltmatta şeterli kuper sünderek birer şiret gerekli. No, biz aramda bir 3 gün, 4 gün apşasıydık, itek yazılmadı. Şu kadar her bir sözde ile kritik kilitli ve tekinde şunun için min Feride'yi sizden bilen nerse kesin kiler. Jırlar sizin yüreğinizden çıkamına o pravistayda oşun düşüyorumlu pesini. Siz Tatar milletinin min üzüm imanım kamil her bir kasıtta sizden alıp kiler min üzüm Feride ol biz yıl sayının üzerine icad işlemimiz üzerine tırışam. Bıltırlarını Feride sorkun tigizip gelmedi. Kansıtla bir kupkına Şuvaş milletinden geldiler de upkalıp baytıp gittiler. No, Nikolay Palashiyevi spil песню на шувашском языке. Это про комсомол-то есть песня Иван Габараман. Кай-кай Ивана, Макай Мастын Ивана. Вот я спел эту песню. Говорит, все, народ остался вроде доволен. Поэтому Белый Фарида Баргашты Мизарida қойды концертіне екі матур болды. Фаридайны онда торы шығырым зал болды. Анышқақ деп айтайық. Мына былтыр келмеген милләттәшләребез дә келгәндер. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Минем инде менә хәзер әйтәсемкә мин үзем укыдым. Мен үзем шагыйрь түгел. Шагыйрь шул менә үземнең укытучым дип әйтим инде Зәки абый Нури. Миңа туры килде, аның акчасын әңгә макрорга ул мине бер китеп куйданан шунда бәзәйнәшендә мин килеп укыдым. Но инде ана Әлфия Самат утыра безнең монда. Әлфия Саматындан табып 69 елны Гөлшатапа поэзия мәхәббәт дигән бастырып чыгарды Тастайшыр газетасында бик зур гына мәкалә дип әйтгәндән мәкалә миннән сөйләргә кирәк. Бик зур bir bitinden Әлфия тапты, yani tapmaz deyildi. Şartlanabilirim, anda bile bir fatı bitirip yazmanı yaşadıklar. Benim rahmetli, benim özüm profesör bu işe Nikolay Mikhail veterinerine uğraş. Benim özüm doktor bitiririm o, profesör bulmamına uğraş. Мен şunun için, әли ülkeşteydi, ilgi Zakir Üstüradı da, İlmir Galiyoğlu'la şu jır yaza başladık birge. Şundan sonra Halil'den jırımız var idi. Mene Feride işinde tırışabız. Barı Feride bir soran yazar. Mene size eklemedi. Her birini eklemin. Şimdi Feride size uğuşlar dileyim ben. Ömürlüm, mehabbetli, bəxtli olsun. Bəxtlim, mehabbetin ömürlü olsun şimdi. Sina emin demleyin. Şimdi Rahir Yakup filan da bir kuslar dedik de ben şunun bir şiirine yemeğinde bir nazar müsaade diye bir şiir okuyunca diye bir okuyalım. O bitti, o kadar değil. Tugul şunu soylasın duaşım dibette. Bu milletinin meşhur Türkçesi Tahir Kutar'sın. Tahir Yakup''a dua bulup barıp ilişsin dibetten Feride anlayıtırının
Sandığaşım birek moğlayının irte tındı dipken yüreğin doğup üsken tallarına kilem işittir münkebek gülerin sayra moğlu sandığaşım sayra kunup sayra yürek kılına Kungul kita canı muhtaç benim susadı bit halkım jırına niler oldu nige kinettinden jırlavımdan gittim başlartıp halık hamanın jırına zarı jırlap gitsi zinhar bir paytıp Monlarına türüp millet jırın tibret ele kungul kılların sağış sarlandayız dallarını şotlandırır izi jırların Nidi beytesimkiler siz jırlağız tınmağız sizin mung jır yürekten çığa sizge edebi yine kul vapşet kişilikli, ömürlü, jırlı ömürler tileyimsin sana. Bir rahmat çıkıyor. Şimdi benim odayı efendi üzümlü kitaplarını bir kaldırımın deyip alıp gelgeliydim. Alıp koyganlarınız bundan kadir. Buna ucubuzun bibliotekte de bitti. Mimanda asıl çelikli uyarması benim bitti. Nikolay Mustafa'sız men kort deb aytganimda farqi o'zingga olib qo'ygansiz diye. Şahsiyetler şöyle. Buna bu kitaplarını ileride sizin yürekli bir ayar bir bırakmak lazım. Çok teşekkür ederim. Rahmet barazada Yusuf rahmet. Şanıp şehirlerden şanıp tavşanlarınız için zor rahmet. Hazır eğitiminde Yusuf'u bitişleri Tatarşa, bizden de şanıp eğitiminde по-русски буду говорить хорошо. Действительно так, недавно в Мензелинске был творческий вечер у Филюса Фазловича. И просто попробовали вот на его творчестве спеть песню на чувашском языке. Все зрители татарские. Я, конечно, убеждена в том, что чуваши татарские песни очень любят. Если я не спою там 3 песни, они могут меня в коридоре догнать и сказать, почему вы мало пели, мы любим татарские песни. Я не знаю, от чего это происходит. А тут, думаю, да, я в большинстве работаю в чувашской эстраде, а тут, думаю, дай-ка я попробую среди татар исполнить песню на чувашском языке. Да и Филюсовой, он очень любит чувашские песни. Он сам признается, говорит, люблю я чуваш, песни чувашские люблю. И говорит, никогда не забывай своих чувашей, которые из тебя певицу сделали. Это так. Спасибо огромное, Филюсовой, за то, что у тебя такой подход, за то, что ты не разделяешь наших народов меньших. Но и тут я исполнила песню. 2 татарские, одну песню Чинтерлиги Бир. Вы знаете, как будто народ проснулся, правда? Ага. А потом выстроились в коридоре, народ и говорит, Ферде Фейсулина, приходите с концертом, мы к вам будем ходить. Я думаю, тут чувашские песни им тоже понравились. Ну, хозяин кадрлы достарын тағы бір жыр, Назым деген жырдың авторы, еш шағира, бик мотор яза тұрған, бик нешке көңіліне яза тұрған Лилия Рэ. Сізді қалдырып зары өйсіңді. Шағырларын тұтылыңдар құқық қарарыз.
Şerifulina yoratası kile. Сейчас я хочу исполнить для вас песню, которую написал для дочери моей, когда она замуж выходила. Песня так и называется «Свадебная». Той жиры. Когда берген жиры автора Гүлге Шакирова. Beni
упомянули автора Лилия Ре. У вас много поклонников в интернет-пространстве, и вот Лилия Ре, сама автор текстов, выражает вам благодарность. Я хотела бы процитировать. Спасибо, Фарида, за твое восприятие темы, за твою жизненную философию, за неповторимые мелодии и чарующие мотивы, за чудный голос и за бесподобное исполнение, за каждую песню. Автор Лилия Ре. Сейчас я хочу предоставить слово представителю молодежи, заместителю руководителя исполнительного комитета Чувашской национальной культурной автономии Республики Татарстан Артему Петровичу Роскову. Прошу. Добрый вечер. Мы очень рады, что наша Чувашская автономия в числе приглашенных, за что мы выражаем благодарность организаторам данного творческого вечера. Фарида – это уникальная личность, которая объединяет своим пением чувашское, русское и татарское население. Это отличный пример для нас, для молодежи. Фарида уже отметила, буквально позавчера завершился гастрольный тур по Татарстану с интернациональной программой. Мы посетили 5 муниципальных образований. Это Нижнекамский, Нурлатский, Черемшанский, Новошишминский и Аксубайский районы. Что примечательно, аудитория многонациональная, и это в очередной раз доказывает, что дружба народов существует. Манжур Папай Кликач, видя придержками жендесный чакзалра, Чувашла, выросла, да тударла, юрзем, янраша. Фарида сырье чундерлини бир тели, тогда она жесуна парпире, кепри, шагамбеки лебе юрзембе савандара. Искренне от чистого сердца желаем вам только творческих успехов и разрешите вручить вам букет. Спасибо, приятного вечера. Рахмат, кадерлі достарым, әйтеп узарга кирәк. Без инде менә үз турында кыскача гына үзәсен кирәк. Менә әтием, әнием барда татарлар. Иде без татарча сөйләштек. Авырынга чыккач инде без чуаш балалар белән чуашча сөйләштек. Шул очракта да безнең әйтелгәнне алар татар телен үзебезнең ана телебезне онытмасыннар дип безгә татарча пластинкалар куеп калдыралар иде. Бик кайталар иде шул ел безнең
içinde Tatarşa jırlar yakıradı. Alfiye Uzalov, Yunus Süleymanova, İlham Şakirov, Tahir Yakupov mine şuların jırlarıyla biz jırlap üstek. Hazır mine şuların birse, hürmetli Alfiye Uzalov'un repertuarından bir jırlar uzasın kile. Kortayın minesin gerek bu jırını şoşlarla bir göre tutumlar. Разве сердце скорее? Захватывай морчона, тихо вахуя, черебрей ставна щина, дарами дала.
Hazır min təqdim edərdim zaldan bir neçə soru olsa, sizə soru bilişlər olsa, mümkünmü? Bir neçə soru. Hayırlı iş, hürmetli konaklar, hayırlı iş verilmem. Ben şunu sorayım, bizim Tataristanımızdan kompozitörler bilen, şairler bilen, siz kimler bilen aralaşasınız, onlar bilen tığız ülkede yaşaysınız mı? Sizin sözlerinizi müziğinizgine müzik yazasınız mı? Elle bizim kompozitörlerimizde sizin bile işleyimi. Ne şunu bile sikilgeniydi. İcatınızda olmuşlar dileyim. Mons şişmeleriniz sayılmasın. Sol selamet olup, ne şulay halkımızını uyandırıp yaşayınız. Rabbim Allah'ım. Rahmet sizlere. Zor rahmet bu sorağımızda pek köp şairlerin deyip maqtana almayayım. Nesinin karşımızda Filizabet İslamudinov, Haydar Ahmetçin degende, haligine jir bulumuz asılın degen en birinci jirin avtori Haydar Ahmetçin, onlarısan Liliyere, Başkırstanlıqqa, mine şular bilen men tığız işleyip maqtana alam. Jirlarga keyer yazganda özüme özüm yazam. Büttenlerine min do'st jirchilar bilan Flora Talibovanın ijodlarini qo'shilib, ular endi o'zlarining jirlarini, qasrlarini menga beradi. Ularning mana jirlari sho'rshig'a ko'chirib bo'ladi, balki jiri Flora Talibovanga bor. Anlarsın bit yoqqan do'stlarga Cho'pan Zinatulina. Mana shular bilan tugul. Tamam, var mı? Sıra bir Bir sıra oldu. Birinchi sıravım, Farida Maturum qarshi kelmasmi ekan? Bular bizning respublikada oyga 2 marta mana shunday jurnal chiqaradi. Mana shunday matur yigitlar bilan da chiqaramiz. Biz Nash Dom Tatariston deb ataladigan jurnalimiz bor bizning. Natasha Verkina, Natalya redaktor. Agarda men ona poroshiga bersam, men sizning telefonini sizdan da so'ray olaman. Filuz Drupdan da olaman. Unda sizning telefon bordir. Ben sizin telefonunuzu alıp, şunda engeme kurup, sizin turda Rusça, Şuvaşça, Tatarşa, Jırlağanğa, Şuvaşça Respublikası'nda tuğun, bunda kilgen ilgili siz bizden kişi. Bizim o jurnalını alalar, Respublikanın bütün glavaları, Приволжский федеральный округның bütün губернаторы ve законодательный собрание жетекçileri alalar, и Мәскәүләргә дә җибәрәбез. То есть sizin turda biz матур итеп информация җибәрергә мөмкин, каршы килмәсәгез әңгәмә алырга. İkincisi, bugün kişimiz dostluk köpürü. Köpürde min göz aldına getiren o jılgağa salınan.
Жылғаның бір яғы мына китапхана, достық көпірі. Дальше бет қояды шығарға, тегіш бетін ол көпір. Мына ол көпірні әйде шығарыға достық ертіна, дом дружбаға. Мына бұл башы көпірі. Біздің башы бұяқта, аста қала біздің достық. Достлар, бүтін халық 173 миллиард яши біздің республикада. Шуларның достығы, мына мұнда біз қазір бастық. Китапханада сіздің бірі иплеп кіна, шегеғалы біздің достық ертіна. Онсан енді артын біраз, дальше сіздің бірі тирашығыз. Анда сіздің достық ертіна сіз кейсәгіз, менің дос Филюсте келмеше қалмасы енді достық ертіна. Bir an yaşakta aktarılır, Respublika'da yaşakta niye paydık kırmıyor yol? Nurlat, Aksubay, Çirmişen, Buğa, Teteş, Kırşana yarayınlarından paydık kırmıyor aktarılır. Çünkü bizim Respublika'nın %16 Şuvaş halkının 60% münasır 6 rayonda yaşıyorlar. Gerçi rayonlarda yeri diye şundan hanım muhabbeti sizge. Şükür müdürkülemde. Şuvaş diline. Güleştik olursa. Есть вопрос. Вот здесь вот из Чувашской республики приехали, рядом с нами Олег Пантелеймонович, он на татарском языке не совсем понимает. И ряд чувашской национальности люди сидят, они тоже не совсем все понимают. Мы все говорим на татарском, они ничего не понимают. Мост только в одну сторону, только татарскую. Чувашская сторона не слушает. Поэтому на русском языке, или давайте наполовину на чувашском. Спасибо огромное за то, что вы нас так предупредили, а то мы и не знаем, что там сзади чуваши сидят. Обычно я задаю вопрос, говорю, есть чуваши? Они очень сильно громко кричат. Есть чуваши? Скажите, пожалуйста, сколько вас? Поднимите руки. Есть много. 1, 2. 2 человека? 2? Спасибо огромное. Хорошо, огромное. Спасибо огромное. Простите вы нас, если что-то не так идет. Мы ведь это мой действительно первый творческий вечер. Спасибо огромное. Мы будем учитывать, конечно, мы же учимся. Спасибо большое. И продолжаю. Хотела бы сказать, что действительно Фарида является связующим звеном, почему мост дружбы, и условно говоря, да, также она выступала в районах. И к нам сегодня на вечер приехала главный редактор телерадиокомпании «Свобода Ултунары» из Сабинского района. «Свобода Ултунары» телерадиокомпании «Башни Харире» Эльфия Ханым Меберакова. Я сейчас хотела бы представить слово. Naq pazarlarında vardır bir rayon Sabadiler. Baylar sabasından. Onun yaxşı etmişlerse hizmetkarlarından, sənqətli kitabını, jırlı yaratışı tamaşaçılarından sizge zor selamlar alıp geldim. Kozan arzundaki 28 rayonga saf Tatar dilinde Silep Turuşu, Sabah Ulkunları televizyonisi hem Sabah Ulkunları radyosu var. Bizim halk bir yaratım olayı. Biz yıl sayın bizim beylemlerimizde kişilerimizin ülkelerimiz. Halklar dostluğun nöbeti için ordu dalga hizmet ederiz. Tataristan'da birden bir radyo stansiya, o başka dilinde de kapşular alıp var. Bunun için benim Pazar kalasına, zor kayıtlarda, şapılan şaplarda bulunur. Ama Başkırtistan'dan motorcular geliyor. Onların jırların propagandalarını ne için kısasız diyen cevaplar bilen sabırma koyup gittim. Şundan sonra bir de şapışı bulmadı. Bugün söz elbette Şuvaş Cışısı Feride Feyzul'un atıldılar. Biz yıl sayın Sabah Ulkunları Teleradyo Kampanyası'nın beylemlerini ülkerekilebiz. Biz onu türlü formalarda ülkerebiz. Spor zallarda, sabah duyu meydanlarında hem rayon üzerindeki Zur Meydan'da, medeniyet yurtlarında. Hem de şu beylemlerge yıl sayın halkımızın eski zatlı jırşılarını şaplan. Bu yıl biz 18 yılımızın ülkeler vakitte başıma şunu ikildi. Mine sabah yanında bizim radyonu, televizyonu, Paravşehir radyonu tınlavçılarının bir takırda görmegen jırşısını şaprası kildi.
Kazan'danmı? Мәскәүдәнме? Әллә башка җирдән берәр җырчыны табарганмы? Шул вакытта миңа Милли китапханәдә эшләүче Халида ханым минем апайым Рәсима апай белән бер җырчыны тәкъдим иттеләр. Менә Чуашстанда бик яхшы җырчы бар икән, Фәрида Фәйзуллина, син шуны чакыр дип миңа телефон бирделәр. Шул вакытта һич кенә дә уйламыйча мин Фәридәнең телефонын җыйдым да булай дидем. Biz менә байлар сабасында шундый зур халык белән Сабан туе мәйданында үткәрәчәкбез безнең 18 еллыгыбызны. Сез инде миннән акча сорап тормагыз, мине килгәч үзегез күрерсез, мин Әлфия Мөбәрәкова булам. Әгәр дә минем турыда бик беләсегез килсә, ВКонтакте сайтына кереп карарсыз, безнең бәйрәмгә килегез әле дидем. Телефонның теге башындагы кеше тынсыз калды. Кем шулай дип сиңа сорау бирә һәм җавап алдырга тели. Акча сорама, кил, җырла дип итте кеше. Ә ул бераз гына тынып торганнан соң миңа ярар диде. Ә мин телефонны куйдым, башка аңа шалтыратып тормадым. Килсә килде, килмәсә юк дип уйладым. Чөнки мин бит ул кешене бер тапкыр да күрмәдем. Бер вакыт зур мәйданда музыка яңгырый. Сабан дулкыннарының 18 еллыгы башланырга ярты сәгать вакыт калган. Мин 3нче этаждан шундагы зур мәйданга карасам, мәйданда ак чалбар, ак костюм, кара чәчле бер ханым йөри. Миңа таныш булмаган кеше. Казан артында мондый кешене күргәнем юк. Мин 3нче этаждан тәрәзәмне ачтым да Фәрида Фәйзуллина, бу сезме дип кычкырдым. Ә ул миңа әйтте диде. Мин җигеп төшкәнемнән кочаклап алганымны хәтерләми дә калдым. Монысы бу. Ә бит Саба тамашачысы шул кадәр нәзакәтле, аның халкы шул кадәр матур җырларны гына яраты, шәп җырчыларны гына тыңлап яшәгән. Фәридә Чуаш җырчысы. Мин халыкка моны ничек тәкъдим итим? Минем шушы кадәр Сабан туендагы халыкын ничек моны кабул итәр дип уйладым. Һәм матур сүзләр эзләдем. Әйе, матур сүзләр белән генә халыкка җырчыны тәкъдим итеп булмый, аның шәп җыры кирәк. Шуннан соң кемгә мөрәҗәгать итәргә? Мин Фәридә турында мондый сүзләр ишеттем һәм таптым. Һәм халыкка сәхнәгә чыгып аны үзем тәкъдим иттем. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Чуашстан Республикасының атказанган җырчысы, безнең бик яраткан якташыбыз, президентыбыз Рөстәм Миңнеханов һәм Чуашстан Республикасының президенты, әле федераль Сабан туйдагына аңлатып, Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелгән Фәридә Фәйзуллина дидем. Алып кулчак тегелдәтеп, бәлки сез дә шәбәрсез. Ул Чуаш Республикасында безнең легендар җырчыбыз Хәмия Фәрхи кебек бик тә зауыклы җырчы икән дидем. Алып табып чапты. Фәридәне чакырдым да Фәридә җыр башлады. Мин ниндидер бәйрәмдә, менә шушындый зур бәйрәмнән үткәргән вакытта җырчыларның җырларын тыңлый алмыйм. Чөнки күпләгән халык әле тагын ниндидер маҗара көтә бездән. Фәридә җырлады, халык рәхәтләнеп кул чапты, ә мин икенче көнне телевидениегә төшергән кассетадан аның җырларын тыңладым. Фәридә җырлый. Ниндидер бер ахәт. Моңа кадәр татар җырчысында ишетелмәгән монда бар көн чыгыш эстрадасына тартым. Шундый җырлар белән ул күңелне иркәләде. Бик сокландым аның җырына. Бу кешегә нинди яхшылык эшләргә бушка килде бит. Собага хәтле. Соба кайда да? Чибаксар кая. Уйлыйм шулай дип. Казанда тора икән хәзер. Шуннан уйлап таптым. Бу җырчының җырларын мин хәзер үзебезнең Соба дулкыннары радиосында Казан артындагы халыкларга ишеттерәм. Миннән көн узын Фәридә Фәйзуллина җырласын дип шалтыратулар килә. Телевидение тапшыруларында без аның видео, аудио кассетларын алдык инде үзеннән әйләндерәбез, күрсәтәбез. Ә менә
менә бик тиздән 7 декабрь көне Байлар сабасының зур мәдәният йортында Фәридә Фәйзуллинаның концерты булачак. Сезне дә чакырам. Мин бит бүген сезгә килдем, сез дә килегез. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле катнашучылар, бүген килгән мине чакыргач, мин ашкынып килдем. Мин даже рульгә тотынганымны да, газга басканымны да оныттым. Чөнки Фәридә миңа биргән иде флешка, менә шушыны тыңлап бирсен дип. Шуны тыңлыйм. Шуның белән янам, киям, яратам, халкымның җырларын ишеттерәсем килә. Һәм Фәридә бик тиздән, бәлки 5 елдан, бәлки 10 елдан, бәлки аңа караганда да тизрәк Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исемне алыр әле. Телевизор караучылар исеменнән мин Фәридәгә саулык, сәламәтлек телим. Озак еллар шулай ике халыкка, өч халыкка хезмәт итеп яшәсен иде. Чуваш Республикасының җырчысы Азат Абитов безгә татар җырларын бүләк итә. Башкортстан малайы Радик Юльякшин Татарстанга килеп татар җырларын җырлап бөтен халыкны әсир итә. Ә безнең татар кызы Чуваш халкын нинди матур җырлар белән иркәли. Бу бәхет түгелме? Мин сезнең барыгызга да бәхетле, матур язмышлар, шәп җырлар, Фәридә кебек артистлар Какие
свети всегда. Моя Тамашачылар, шуның белән безнең әлеге иҗат кичәсе, Фәридә Фәйзуллинаның иҗат кичәсе акрына якынлашты һәм әлеге кичәне мин үзебезнең татар халкының шагыйре Габдулла Тукай сүзләре белән төгәлисем килә. Халыкларның җаны ул моң диләр. Моң диләр дә бездә җыр диләр. Үзгәләсә, телсә күңел бәгырьләрне татар җыры әнә шул диләр. Бүген безне моң дәрьясына, җыр дәрьясына күмгәнегез өчен сезгә рәхмәт белдерәбез. Киләчәктә дә иҗади уңышлар, саекмас илһам һәм яңа үрләр яулавыгызны телибез һәм безне яңа иҗат җимешләре белән куандырырсыз дип ышанабыз. Уважаемые гости, я от всего сердца благодарю всех наших приглашенных гостей, что вы приняли участие, особенно нашу звезду сегодняшнего вечера, я не побоюсь этого слова, Фариду Файзуллину, за этот чудесный вечер, за ваши душевные песни, за ваш естественный талант. И желаем вам новых творческих успехов, новых высот и достижения новых и новых творений в нашей республике. Спасибо огромное. Хочу поблагодарить за то, что вы сегодня все-таки были с нами. От всей души хочу пожелать вам счастья, благополучия и всего самого-самого хорошего. Как Лабурагана Марсен, тогда вы себе пурсарада, шага, кажа, изербаем, кинеши. Сирин певерле и вербунышын биде хавас, бирин, чунсинче, чересинче, пуначи, шимыкта, ырыбым, семпе, сиринпе, байлашма, пулдарнашын ибер телейле. Зөрхмәт кадырызға баразада, сіздің сіз бөлімдердің яң болғаныңыз үшін сізге ихлас көңілден, ғайры бәғәтті, тұрмышыларыңыз барыңызда бақыр болсын, зөрхмәт келгеніңіз үшін. Общую фотографию на память. Всем желающим, пожалуйста, сходите сюда.